Білім алу ағымға қаршы езуге тең. Туқта қалсаң, сені кереге елді. Әлгі Қытай мәқалі бик тирен мәғнеге ие. Шыннан да өз-өзіңні өстіру, өз біліміңні көтеру үстінде эшләүдә туқталып қалырға ярамый. Бала шақта да, үлкен яштәді. Исәнмесез, эфирдә білім дүниясы. Алдағы минутларда. Мәғариф өлкәсенә кагышлы фикерләр, мәгърифәт министрын Казанда нәрсә белән шаккаттырганнар? Җиңүгә бар көчләрен куеп, Казанда җиңү диктанты ничек узды? Тагында яктырак янсыннар өчен Татарстанның үз сериусы нинди булачак? Россия мәгариф тармагының 2030 елга кадәр тормышка ашырылырга тиеш 3 максаты бар. Булар Россиянең мәктәптә белем бирү сыйфаты буенча иң яхшы илләр унлыгына керүе, балалардан камил үсәргә теләгән шәхесләр үстерү һәм барлык сабыйларның да сәләтләрен табу һәм алар өстендә эшләү. Нәкъ менә әлеге юнәлешләр Россия президентының ил күләм мәсьәләләр буенча указында урын алган. Алар турында Россия мәгърифәт министры Сергей Кравцов сөйләп үтте. Уның беренче атнасында ул эш сәфәре белән Татарстанга килгән иде. Казанда ул мәгариф ил күләм проектын тормышка ашыру мәсьәләләре буенча киңәшмә уздырды. Моннан тыш министр республикада ил күләм проектлар кысаларында төзелгән объектларда булды. Шуларның берсе адымнар белем һәм татулыкка юл Россиянең беренче полилингваль комплексы. Министр республикада ил күләм проектлар үтәлеше турында нинди фикердә? Бу хакта киләсе репортажда. Татарстан мәгарифендә яңа эшер башланды. Адымнар комплексы ачылуны шулай дип бәялиләр. Әлеге полилингваль мәктәп татар, рус һәм инглиз телләрендә белем бирәчәк. Шул телләрне тирәнтен өйрәтәчәк. Для нас полилингвальная школа — это не просто изучение языков, это когда каждый язык становится средством познания мира. Адымнар күп телләрне өйрәтү комплексын булдыру Татарстан дәүләт киңәшчесе Минтимер Шәймиев тәкъдиме. Яңа буын дөнья күләм көндәшлеккә әзер булырлык белем алырга тиеш ди ул. Это хорошее начало, я вам могу сказать. Хорошее начало, и это путь к конкурентоспособности в современном мире. Дәүләт киңәшчесе заманча укыту комплексының өстенлекләре турында Россия мәгърифәт министры Сергей Кравцовка да җиткерде. Адымнар комплексы мәгариф милли проекты кысаларында булдырылган. Бу комплекста 2504 укучы белем алачак. 107 комплектлаштырылган сыйныф бар. 3 бассейн, 5 күп функцияле спорт залы, 3 актлар залы, кино залы. Югары сыйфатлы белем һәм тәрбия бирү өчен биредә бөтен шартлар тудырылган. Все технологические процессы от постирки белья до глажки, все это продумано. Татарстан районнарыннан килеп укучылар өчен интернат бар. Матур бүлмәләр, йомшак ятаклар һәм душ кабинкалары белән. Федераль министрга татар, рус һәм инглиз телендәге дәреслекләрне дә күрсәттеләр. Дәрестән тыш эшчәнлек өчен дә бөтен шартлар тудырылган. Татарстан тарихы, килешү фәлсәфәсе, Татарстан халыкларының мәдәнияте, инглиз телендә әдәби уку кебек юнәлешләр бар. Сергей Кравцов бу уку йортында милли белем бирүнең 2030 елга кадәрге юнәлешенә багышланган киңәшмәдә дә катнашты. Аннан җитәкчеләр полилингваль комплекс карамагында булган 165 мәктәптә дә булдылар. 480 укучыга исәпләнгән башлангыч мәктәпнең тулысынча төзекләндерелгән корпусын һәм 800 укучыга белем бирүче яңа яңгырманы карадылар. Федераль министр бу полилингваль комплекс Россия өчен генә түгел, мөгаен бөтен дөнья өчен уникаль дип белдерде. Мы еще отдельно изучим и посмотрим этот опыт. Во-первых, с одной стороны, инфраструктура и сам подход, проектировка школы очень, на мой взгляд, и дана, и такая атмосфера правильная, такая современная, хорошая школа, с которой вот мы даже не хотели уходить. Минтимер Шәймиев белдергәнчә, әлеге полилингваль мәктәп беренче адым гына. Башкалары да ясалачак ди ул. Татарстанның зур шәһәрләрендә тагын шундый 6 комплекс булдырылачак. Алар республика президенты тарафыннан да хуплау тапкан. Татарстанның 75 мәктәбе җиңү диктанты бөтен Россия акциясендә катнашу мәйданчыгы булды. Әлеге акция бөтен ил буенча җәмәгатьчелекне, бигрәк тә яшь буынны Бөек Ватан сугышы тарихын өйрәнүгә җәлеп итү максатыннан үткәрелә. Хәзер бу тема аеруча да актуаль. Тарихи фактларны яңадан барлау, дәүләтебезнең кан куйгыч сугышка керткән бәялә бетергесез өлешен киметеп күрсәтү бу тарихи белемсезлек айсбергының әле башы гына. Акция менә шул мәсьәләләрне хәл итүгә юнәлтелгән.
Быел диктантта бүтін Россия буенча миллионга якын кеше катнашты. Диктантта җиңгән өлкән сыйныф укучылары югары уку йортларына кергәндә өстәмә балларга ия булачак. Хәбәрчебез Мәрсилә Искәндәрова Казан мәктәпләренең берсендә җиңү диктанты ничек узганын күреп кайтты. Рәсәй күләм җиңү диктанты үтте. Әлеге чараның төп максаты Бөек Ватан сугышы тарихын тирәнтен өйрәнү һәм яшь буынга тарихи патриотик тәрбия бирү. Диктант Победы проводится в формате тестирования. Татарстан Республикасында җиңү диктанты үткәрү өчен 88 мәйданчык җәлеп ителгән. Аларның 75-е гомуми белем бирү оешмалары базасында, ә 2-се музейларда уздырыла. Чара шулай ук ябык мәйданчыкларда, завод базасы, көч структуралары һәм хәрби үзәкләрдә оештырылган. Монда һәр кеше үзенең белемен бәялый ала, бөек җиңүгә багышланган бөек җиңү турында, Ватан сугышы турында белемнәрен бәялый ала. Монда күбрәк белем ала бу чарада. Безнең өчен гомерләрендә кызганмаган әби-бабаларыбызның истәлеген саклау иң төп бурычыбыз. Тыныч көннәр, матур тормыш, аяз күк йөзе өчен һәр даим аларны хәтердә сакларга тиешбез. Җиңү диктанты 2019 елдан үткәрелә башлады. Узган елда Татарстан Республикасында әлеге чара 8 төбәк мәйданчыгында узды. Анда 795 кеше катнашкан һәм Ярчаллының 2нче гимназиясен тәмамлаган Булат Зәһретдинов бер хатасыз 20 биремне эшләп җиңү яулаган иде. Мәскәү шәһәренең җиңү парадында катнашу бәхетенә дә иреште ул. Быел исә 4500-дән артык кеше катнашты. Татарстанда хәтта 7000-нән артык кеше җиңү диктанты биремнәрен онлайн режимда үтте. Увлекательный такой довольно-таки содержательный тест, то есть действительно знание. Чыннан да белемне тикшерү өчен бик мавыктыргыч, шактый эчтәлекле тест. Сораулар арасында илебез һәр гражданины белергә тиеш мәсьәләләр бар иде. Әмма биремнәр арасында тарих белән тирәнтен кызыксынучылар гына җавап бирә алырлык сораулар да очрады. Безнең барыбызның да күз алдында булган һәйкәлләр, архитектура биналары белән бәйле мәсьәләләр бик күп булды. Миңа тест бик ошады, чыннан да кызыклы булды. Һәр катнашучыга да бары тик яхшы кичерешләр генә тудыргандыр. Әлеге акциядә катнашу өчен Россия Федерациясе диктант җиңү проектының рәсми сайтында һәм махсус кушымтада теркәлергә мөмкин иде. Теркәлү вакытында җиңү диктантында катнашучы электрон дипломын алырга мөмкин булачак. Чарада Татарстан мәгариф һәм фән министры Рәфис Бирханов та катнашты. Минем буган өчен ул китаптан, кинодан гына караган әйберләр түгел, чөнки минем әткәй дә сугышта катнашты. Аның олы абыйсы, әнкәйнең ике олы абыйсы 41 елда һәлак булдылар. Шуңа күрә без инде мәңгелек истәлек тотып, алар турында, алар һәм бөтен алар буыннары турында, чөнки миллионнаган халык үлде. Алар инде менә бүген без шулай яшәр өчен көрәштеләр. Әлбәттә аларга бик зур рәхмәт. Инде алар бөтенесе дә хәзер оҗмакта дип ышанам. Җиңү диктанты тест форматында үткәрелә. Анда катнашучылар 45 минут эчендә 25 бирем үтәргә тиешләр. Эшне башкару алдыннан катнашучылар өчен инструктаж үткәрелә. Ягъни элемтә чараларыннан һәм белешмә материалларыннан файдаланырга, җаваплар һәм биремнәр бланкларын алып чыгарга һәм фотога төшерергә, сөйләшергә һәм күчереп утырга катгый тыелуы хакында аңлаталар. Бу кагыйдәләрне бозган очракта диктант нәтиҗәләре юкка чыгарылачак. Яшьләрендә күбрәк шундый диктантларга чакырып китерә алсак, аларга да бик зур файдалары, чөнки тарихны белергә кирәк. Тарихны белмичә, бүген күп кенә башка илләрдән яза торган кешеләр, безнең яшьләрендә балаларын бераз шәйкәтеп алалар. Шуңа күрә безгә моны мәктәпкә генә түгел, әлбәттә менә шундый диктантларда да искә төшерергә кирәк. Үткәннәр бер вакытта да онытылырга тиеш түгел. Үзеңнең тарихыңны белү, милли традицияләр, гореф-гадәтләрне саклап калу бүгенге яшьләрнең төп бурычы. Үткәнен белгәннең киләчәге якты булыр.
Яңа уку елының беренче көнендә Казанда сәләтле балаларны һәм яшьләрне барлау һәм аларга ярдәм итү буенча республика үзәге ачылды. Ул Sirius белем бирү үзәге модели буенча эшләячәк. Без аның турында узган программаларда сөйләгән идек инде. Ниһаять, без сөйләп кенә калмыйча, талантларны нинди шартларда үстерәчәкләрен дә күрсәтә алабыз. Республика Олимпиада үзәгенең гамәлдәге бинасына Казан политехника көллияте бинасы һәм тулай торак кушылды. Бердә лабораториялар комплексы булачак һәм белем бирү сменаларында катнашучылар яшәячәк. Әмма иң мөһиме яшь генийлар өчен әзерләнгән программалар һәм белем бирүче мөгаллимнәр. Булар хакында Гөлфия Гобайдуллина сюжетында. Профильле белем бирү программаларында ел әйләнәсе үткән артып бола катнашалачак. Нәкъ Сочидагы сыман хәзер Татарстанның да үз Сириусы бар. Сәләтле балаларга үсәргә, яңа үрләр яуларга мөмкинлек бирүче үзәк Дуслык Республика сәламәтләндерү белем бирү Олимпиада үзәге базасында булдырылган. Миңа монда бик ошый. Укучылар да, ничек ашаталар да. Безнең укытучылар иң кызык, иң акыллылар, иң яхшылар. Искәртеп узык 28 май көнне Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов белән Сәләт һәм уңыш мәгариф фонды җитәкчесе Елена Шмелева хезмәттәшлек һәм Татарстанда Sirius моделе буенча региональ үзәк булдыру турында килешү имзаладылар. Бу республикада әлеге үзәкне булдыруга беренче зур адым булды. Барлыгы үзәктә 90 бала 21 көн дәвамында үз өлкәсендәге белемнәрен ныгытачак, күнекмәләрен үстерәчәк. Һәр бала да бирегә эләгә алмый сайлап алу этапларын узган иң-иңнәре генә белем бирү үзәгенә килү бәхетенә ирешкән. Мәсәлән, Ихтияр Кыямов җиңел атлетика йолдызы. Мин бу лагерь турында тренер әйткәннән соң белдем. Ул мине чакырды да, мин үземнең документларны җибәрдем, дипломларны. Мин Россия соревнованияларында җиңгән идем, шуңа күрә мине монда алдылар. Монда инде иң яхшы спортсменнарны гына чакырдылар. Безгә монда спортсменнарга бөтен әйбер ошый инде, самый главный тәмле итеп ашаталар. Региональ үзәктә 18 фәнни тикшеренү лабораториясе, укыту кабинетлары һәм 3 юнәлеш буенча мәйданчыклар урын алган. Алар фән, сәнгать һәм спорт юнәлешләреннән гыйбарәт. Беренче юнәлеш үз эченә математика, физика, информатика, биология, экология, химия һәм проектлы сменаларны үз эченә ала. Спорт юнәлешенә чаңгы чабышлары, җиңел атлетика, шахмат һәм футбол уеннары керә. Сәнгать юнәлеше исә вокал, хореография, әдәби сәнгать, дизайн, музыкаль башкару, театраль һәм рәсем сәнгате буенча күнекмәләрне үстерү буенча эшләячәк. Менә шушы эш юнәлештә алып барыла торган бер мәйданчыкта алып барыла торган эш, мин уйлыйм, алга таба укучыларны тагын да үзләренең сәләтләренә нигезләнеп, шуны ачыклап, аларны тагын да үстереп эшләү һәм галимнәр булу өчен, артистлар булу өчен, спортсменнар булу өчен талантларны республикабызда гына түгел, чит төбәкләрдә, Россия күләмендә, дөнья күләмендә таныту өчен зур бер башлангыч һәм зур бер эш булыр дип өметләнәбез. Республикада әлеге зур эшне гамәлгә ашыру өчен белемле укытучылар да, оста тренерлар да бар. Сәләтле балаларны үстерүдә югары уку йортлары, КАИ, аграр энергетик университетлары да булышлык итәчәк. Югары белем йортлары һәм көллият мөгаллимнәре балалар белән даими рәвештә эшләячәк һәм барлык булган белемнәрен республиканың сәләтле яшь буынын үстерүгә юнәлтәчәк. Моннан тыш әйтеп үтәргә кирәк, үз юнәлешләреннән тыш балалар soft skills күнекмәләре, ягъни проект эшчәнлек күнекмәләре өстендә дә эшләячәк. Безнең социаль челтәрләрдә аккаунтларыбыз бар, сезне шунда көтеп калабыз. Шын белемнәргә таянып, син һәр эштә кыюрак һәм камилрәк була башлыйсың, дип әйтә иде Көнбатыш Европа Ренессанс агымының бөек остасы рәссам Альбрехт Дюрер. Алга омтылыгыз, тормышта үсәргә ярдәм итә торган белемнәргә тартылыгыз. Киләсе очрашуларга кадәр.